Бүгін жұмға 9 декабрь эфирда Соба Докунары телевидениесі. Отна информацион программасы студиясынан сізді мен Райля Ғалявины сәлемлейм. Хайырлы кеш, еңелік, ең мұхимдары турында біздің ал хабар. Хөнәр сайлаушыларға дұрыс юнәлеш беру мақсатынан районда Хөнәрләр фестивалі өтті. Инвалидлар декадасы шараларға бай болып узып бара. Тимир аяқта шуарға яратушылар, хоккейчылар үшін сезон ашық байлар сабасында шуғалақ эшли башлады. Хәзер башы турында да тулырак узган атны ахырында Соба Арена спорт мәктәбендә Хөнәрләр фестивале профест булып узды. Аны Татарстан яшьләр эшләре министрлыгы теләктәшлегендә Шәмәрдәннең яшьләр үзәге оештырды. Соба районында беренче мәртәбә фестиваль форматында оештырылган чарадан әзерләнгән репортажны беренче тәкъдим итәбез. Хөнәрләр фестиваленә 14 яшьтән 25 яшькә кадәр булган райондашларыбыз чакырылды. Шулай ук районыбызның авыл җирлекләре башлыклары да мастер-классларда төрле эшчәнлекләр белән танышты. Профест фестиваленең ачылышында Соба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Карипов катнаштылар. Профест проекты Татарстан Республикасы районнарының яшьләр эшләре сәясәте учреждениеләре өчен грант конкурсы кысаларында тормышка ашырыла. Соба районында безнең мондый фестиваль беренче тапкыр үтә дип әйтергә кирәк. Бу инде фестиваль профессия белән бәйле. Фестиваль профессия инде ул менә безнең ел дәврендә үзебезнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миннеханов объявлять иткән инде Министерство молодежи буенча конкурс 50 миллионлык күләмендә инде ул республика буенча каралган. Менә шунда һәрбер молодежный центр район нигезендә республика район молодежный центрлары шунда катнашып оештырыла торган конкурс. Без инде бу грантта оттык, яшьлек оешмасы, менә Шәмәрдәннең яшьлек оешмасы 826 мең оттык без бу конкурста. Инде менә шуның хәзер нәтиҗәсе дип әйтергә кирәк. Ел дәврендә эшләгән әйберләр менә шул фестиваль профессия оештырабыз. Бу фестиваль профессия инде районның мастер-класс үтә инде районда. Монда безнең Соба районы хезмәткәрләре дип әйтергә кирәк. ИП һәм самозанятлар чакырылды. Алар инде менә үзләренең эшләрен ничек районда матур иттереп алып баралар. Менә шуны бүгенге көндә 14-25 яшьлек районның молодежына дип әйтик инде поселение молодежьларына шуны аңлатып китәр бүгенге көндә. Менә без инде группага бүлендек. Алар һәрберсе 10 минут, 15 минут эчендә 2 сагать дәврендә бу әйберләрнең үзләренең эшләрен матур иттереп ничек эшләргә кирәк икән киләчәктә яшьләр өчен сөйләп итәчәкләр. Мастер-класслар үткәрү өчен хәзерге заманда иң популяр эшчәнлек юнәлешләре алып баручылар чакырылган иде. Шул ук вакытта халык һөнәрчелеген тергезеп, аңа җан өрүчеләрнең мастер-класслары да тәкъдим ителде. Шундыйларның берсе тал чыбыгыннан кәрҗиннәр үрүче Нәкия Вәлиева булса, икенчесе Шәмәрдәннән килгән балчыктан төрле көнкүреш кирәк-яраклары уенчыклар ясаучы Роза Сафина иде. Безнең төп тема инде миндә шуңа бик үземдә күңелем белән шуңа бик умтылам инде эшлибез татар милли халык сюжетларын инде күрсәтергә. Мәсәлән, җырмы, анда авылдагы эшләрме, менә шул элек-электән киемнәрен ничек шуларны да карыйбыз, китапларны библиотекалардан да алып карыйбыз, күрсәтәм. Бик якты ачык төсләр булмасын, теге элек таныкрак булган бит, природный төсләр, табигый төсләр. Шуларны, чулпылары ничек булган, киемнәре ничек булган, чигүләре ничек булган, менә шуларны өйрәтеп, әле аларга баштан рәсем, эскиз, бизәк күренекләре ясап кәгазьдә, шулар өйрәнгәч, аннары без әвәлегән теге кеше саны була инде бик зур булмый инде ул теге как бы небольшие скульптурки. Шуларны инде тиешлечә төсләр белән буйыбыз, бизәклибез. Менә шул төп тема безнең инде. Иртәнге якта 140-тан артык катнашучы өчен 9 төрле мастер-класс тәкъдим ителде. Һәр берсендә 10-15 минутка тукталып, әлеге һөнәр турында иң кирәкле мәгълүматларны белергә мөмкин булды. Гүзәл Хилалетдинова, Гөлгенә Степанова, Айгөл Имаева, Гүзәл Федорова үткәргән мастер-класслар кызлар өчен аеруча кызыклы иде. Үз эшчәнлек юнәлешләрен сайлап, үз эшләрен булдырган кызлар да һаман өйрәнәләр, камилләшәләр. Мастер-класслар үткәреп кенә калмыйлар, үзләре дә аларда даими катнашалар. Беренчедән катлаулы кебек тоела, әлбәттә генә. Но эшли башласаң, шушы эшкә үзеңнең йөрәгеңне биреп эшли башласаң, ул үзенчәдән җиңел.
Мастер-классларга Казаннарга чакырганнары бар иде. Дөрес, анда без мастер-класста өлкәннәр белән занимация иткән идек, шөгыльләнгән идек. Бүгенге көндә балалар белән мастер-класста икенче тапкыр гына беренче мәртәбә Измә мәктәбенә чакырганнар иде. Мастер-класс күрсәтергә резинкалар белән. Һәм монда инде. Мастер-класс үткәрүгә алынганнар эшендә мондый форматта эшләү яңалык та, җаваплылык та булды. Фотограф Әдилә Хәлилова бик теләп үз һөнәренең нечкәлекләрен ачты. Районда уңышлы эшләп килүче Кәйф бар, җиңел пар хезмәткәрләре дә үз һөнәрләренең асылын төшендерү өчен барсында эшләгәннәр иде. Район яшьләре исә бер-берсе белән аралаштылар, төрле һөнәрләр белән таныштылар. Яшьләр күбесе төрле уку йортларында белем ала, һөнәр үзләштерә. Ә мастер-классларда танышкан һөнәрләрне өстәмә эш һәм керем чыганагы итеп файдаланырга да бик мөмкин һәм кирәк эш дигән фикердә калды күбесе. Икшермә авыл җирлегеннән килгән Ләлә Фәрхуллина башлангыч сыйныфлар һәм инглиз теле укытучысы булырга укый. Профессор югары дәрәҗәдә оештырылган дип бәяләде ул. Махсус минем һөнәр өчен туры килмәс бу, әмма дә ләкин хәзерге тормышта дип әйтик инде безгә буның барысы да кирәге булып чыга ала. Һәм инде теләсәк без ул бизнесны ачып, шулай ук эшләп китә алабыз. Һәм шуңа күрә минем өчен бу бик файдалы. Безнең өчен, яшьләр өчен. Үткәрелгән мастер-класслардан соң лекциялар булды. Аларны Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев, Гафел бакча үзәге җитәкчесе Алим Галимуллин, Мунраш тегү ательесе хуҗасы Гүзәл Хилалетдинова үткәрделәр. Яшьләрне авырлыклардан курыкмыйча эшкә алынырга, һөнәрле булырга чакырдылар. Иң активларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. 9 декабрь Ватан геройлары көне. Бу исемне лаеклы йөртүчеләр безнең арабызда яшиләр. Социалистик хезмәт герое, 2 тапкыр Ленин ордены иясе Гөлбикә апа Кәримова белән сабаллар хаклы горурланалар. Элек безнең районга кергән Ленин исемендәге совхозның данлыклы сыер саучысы ул. Эшләгән елларында Гөлбикә апаның исеме газета-журнал битләреннән төшми. Сыер саучы булу аның балачак хыялы. Гөлбикә Кәримова 40 елдан артык сыерлар сауа. Ул вакытта барысы да кул хезмәте белән башкарыла. Бер сыердан 5549 килограмм сөт сауып алган чаклары да булды аның. Чиста, пөхтә эшен яраткан, чын татар хатын-кызларына хас булган бөтен сыйфатларга ия ул Гөлбикә апа. Якутия славится золотом, серебром, алмазами, и поэтому небольшие вот такие серебряные значки хотим подарить. Всегда у нас человек труда в почете, точно так же, как и в Татарстане. Ватан геройлары көне уңайы белән Гөлбикә апаның йортына Теләче Саба районы җитәкчелеге килде. Герой апа безне ихлас күңел белән каршы алды, бәйрәм котлауларын кабул итте. Шәмәрдәндә яшәүче Фәрзәнә Яруллина үзенең 90 яшьлек юбилеен билгеләде. Әбекәйнең бәйрәм шатлыкларын уртаклашып котларга җитәкчеләребез дә килде. Тулырак безнең хәбәрдә. Фәрзәнә апа Чуашстан Республикасының Яңгилде авылында туып үскән. 10 балалы гаиләдә беренче бала булганлыктан тормышның бөтен авырлыгы аның җилкәсенә төшә. Сугыш башланганда Фәрзәнә апага 8 яшь кенә була. 4 класс белемне туган авылында ала ул. Сугыштан соң колхозда төрле эшләрдә эшләй. Менә колхозның бәрәм сырда бит. Шуның бәрәмләре көзгә куллары торар, көзгә. Шуның чәлегәннәренә барып дип кайтырга. Фәрзәнә апа 1951 елда Гаделҗан исемле күрше егетенә тормышка чыга. Бер артлы 4 балалары туа. Тик кызганыч, тормыш иптәше 1976 елда вафат була. Балаларын югалту ачысында татырга туры килә аңа. Тырыш, эшчән Фәрзәнә апа сынмый, сыгылмый. Балаларын ялгызы аякка бастыра. Фәрзәнә апа 2016 елда улы Азат килене Зөлфия янына Шәмәрдәнгә күчеп килә. Менә шул балалары тәрбиясендә, оныклары, оныкчыклары кадер хөрмәтендә бик бәхетле картлык кичерә ул. Хәзерге мул тормышка шөкер итеп туя алмый. Егетләр белән яшәсеннәр, байлыклары белән яшәсеннәр. Барысы да тоткан маллар үзләренә насыйп булсын. Тоткан маллар үзләренә насыйп булсын. Kireklerini oltursunlar, epitozdan ayırma, epilerde isken, etmelilerde isken, Allah'a şükür, açtırmıyoruz hazır. Soğuş vakitinde bir kıyınıyıq, etlerini kurmayan, epide ağırlıya yapkatırga, kıyınıyı bik, bozulmadık.
Бүгінгі күнде инде Фәрзәнә апаның 9 ынығы, 6 ынықшығы бар. Ақ әбине ынықшығы Адилә дә тәбрикләде. Әбиен, с днем рождения тебя. Рахмет. Рахмет, кызым, рахмет. Ашлык ялангачлыкны күп күргән әбекәй бүген ихлас котлауларны кабул итте. 33 ел элек килен булып төшкән Зөлфия Яруллина теләкләрен шигырь юлларына салган. Бүген синең әнкәй юбилеяң. Яңгырыйлар котлау сүзләре. Бүләк итеп сиңа бирәбез без күңелдәге булган хисләрне. Язмыш ямле, көннәр бүләк итсен. Саулык бирсен бәхет артыннан. Зур уңышлар, озын гомер biz tilәп калабыз. Biz яшибез әнкәй син булганга. Тормышның кадерен белеп, сиңа булган күңелдәге хисләр бер кайчан да сүнмәс мәңгелек. Котлыйм туган көнең белән әни. Рахмет. Юбилярны социаль яклау бүлеге җитәкчесе Лилия Гайнетдинова, Шәмәрдән авыл җирлеге башкарма комитеты сәркатибе Лияна Сергеева котлап, матур теләкләрен җиткерде. Әбекәй район башлыгы исеменнән дә котлаулар, бүләкләр кабул итте. Саба районы хакимияте башлыгыннан менә сезгә открытка туган көн котлавы. Әзгенә кичкенә күчтәңәш. Фәрзәнә апа туган көнегез белән саулык, сәламәтлектә, хәерле, бәрәкәтле гомерләрдә яшәргә язсын. Тагын икенче юбилярыгызга килергә язсын, ярыймы? Туган көнегез белән котлыйбыз сезне. Күпне күргән Фәрзәнә апага бәрәкәтле озын гомерләр насип булсын. Декабрның 1-нче 10 көннеге инвалидларны яклаган чараларга бай булып узып бара. Аның киң колачлысы мастер-класслар һәм концерт тамаша белән район мәдәният йортында оештырылды. Инвалидлар 10 көнлеге уңайыннан районда сәламәтлекләре шикле булганнар белән төрле очрашулар, күңелле кичәләр булып тора. 6 декабрь көнне Саба район мәдәният йортының кеше залында сәламәтлеге шикле булган балалар җыелды. Әти-әниләре, туганнары белән килгән балалар иң элек пластилиннан һәм балчыктан ясалган фигураларны буядылар. Алар өчен төрледән-төрле мастер-класслар үткәрелде. Аннары барсы да кеше залга җыелдылар. Һәр кем өчен уңайлы утыргычлар урнаштырылган, зал уртасында нинди матур шашы бизәлгән. Бүген биредә сәламәтлеге шикле булганнар чыгыш ясый. Тамаша залында аларны иң кадерле кешеләре күзәтә. Лилия белән Фаил Зиятдиновлар Олы Яз авылыннан килгәннәр. Уллары Аяз белән Азат 4-нче сыйныфта укыйлар икән. Әле өйдә 15 яшьлек абыйлары Ислам да бар икән. Ел саен мондый чарага бик яратып киләбез. Чакыручыларга зур рәхмәт ди Лилия ханым. Югары Утар балалар йорты интернатында тәрбияләнүчеләр дә бер вакытта да игътибардан читтә калмыйлар. Үзләрендә дә төрледән-төрле бәйрәмнәр, конкурслар үткәрелеп тора. Безнең инде әлбәттә бу 10 көнлек эчендә бик күп төрле чаралар уздырыла. Oyunu махсус безнең мөмкинлекләре чикле инвалидларга багышланган көн буларак тагын 3 декабрь. Аннан тыш без инде беренчесе шахмат шашка турниры үзебезнең балалар арасында уздырдык. Оннары балалар төрле конкурслар уздыралар, тәрбиячеләр белән берлектә катнашалар. Анда әйтәсе килә инде бик актив катнашкан балаларны без шулай белгиләп китәбез, аларга күчтәнәчләр тапшырабыз.
Бүген инде 6 балабыз килде, менә 4 бала, 2 кыз. Алар 2 номер тәкъдим итәләр. Шулай ук берсе безнең заман, наш мир дип атала. Инде хореографлар да, тәрбиячеләр дә бик зур тырышлык керттеләр бу хезмәткә. Әлбәттә балаларга ошый. Алар актив катнашалар. Һәм инде без 9 декабрь көнне республикада фестиваль уздырыла. Возьмемся за руки, друзья, Казанда. Бу инде Совет районы хакимияте тарафынан уздырыла. 15-нче сезон быел, 15-нче тапкыр юбилейный. Анда безне чакырдылар гала-концертка. Без сразу үттек дип әйтик инде. Һәм без анда үзебезнең номерны тәкъдим итәчәкбез. Мөмкинлекләре шикле кешеләр күп вакыт үз мәшәкатьләре белән күзгә-күз ялгыз кала. Әмма мондый очрашулар, аралашулар аларга алга таба яшәр өчен көч бирә, вакытлыча да булса авырлыкларны онытып торырга ярдәм итә. Бәйрәмгә килдем. Ел сайын киләсеңме? Ел сайын киләм, шушы концертларда катнашырга тырышам, җырлыйм. Аллага шөкер. Җырларга яратасыңмы? Яратам, бик яратам. Нинди җырлар яратасың? Күбесенчә әнкәйләр турында, мәхәббәт турында җырлар яратам. Әйдә бүген бер куплет миңа да җырлап күрсәт әле. Әйдәгез. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем. Кайталмадым әнкәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсездер газиз улыңны. Көттермәсәк мине әнкәйләрне, әрнелмәсен әле җаннарым. Айда, айнып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Районыбызда эшләп килүче балалар бакчаларында инвалид балалар өчен махсус төркемнәр булдырыла башлады. Биредә мәктәпкә тулы әзерлек алып бару максатында аларның сәламәтлекләрендәге төрле кимчелекләрне коррекцияләү шартлары тудырылган. Бүгенге көндә шундый төркемнәр Шәмәрдәннең Әкият һәм Байлар Сабасының Балачак балалар бакчаларында эшли. Балачак бакчасыннан киләсе хәбәребез. Балачак балалар бакчасында инвалид балалар өчен махсус төркем быелның июль аеннан эшли башлаган. 5 урынга исәпләнгән төркемдә бүген 2 бала йөри. Махсус төркем дигәндә биредә балаларның терәк хәрәкәт аппараты, сөйләмдә, психик үсешендә, ишетү, күрүдә проблемалары исәпкә алына. Бу төркемдә безнең күбрәк ДЦП диагнозы белән килделәр. Шуңа күрә бала саны 5 бала булырга тиеш. Хәзерге көндә 2 бала йөри. Бу төркемдәге балалар өчен иң беренче итеп без программа төзедек. Бу балаларга нинди үзләренең диагнозларына карап, җиңелләштерелгән программа буенча специалистлар, тәрбиячеләр эш алып баралар. Мондый төркем шулай ук Шәмәрдәннең Әкият балалар бакчасында ачылган иде. Узган уку елында без иң беренче аларга эш тәҗрибәсе өйрәнергә бардык. Алар белән тыгыз элемтәдә торабыз хәзерге көндә дә. Ясмина Байлар Сабасыннан, аңа 5 яшь, балалар церебраль параличы белән авырый. Әлегә үзлегеннән йөри алмаса да, бакчага йөри башлаган дәвердә ул инде оста итеп шигырь сөйләргә, әйберләрне танып белергә өйрәнгән. Я yo свою маму, кека пасую, нет, амину, ей щиточек подаю. Тәрбиячесе Айзилә Николаева аның интеллектуаль аңын төрле уеннар ярдәмендә үстерә. Бик тәртипле бала, үзенең инде теге йөри алмаса даган, аның инде бүтән балалардан калышасы килми, бүтән нәрсәне белә, английскидан инде бүтән төсләрне дә белә, фруктыларны да белә, матур дип шигырьләрдә сөяргә өйрәнәбез, җырларда өйрәнәбез. Көн саен инде ияләшә барабыз. Ул миңа килешә, мин аңа килешәм, шулай итеп бергә эшлибез. Балаларда нинди тематика бар, нинди темалар атна саен безнең темалар үзгәреп бара. Бүтән нәрсәне кертәбез, бер балалардан да калышмый ул. 4 яшьлек Эмиль Тимершык авылында яши. Аны әнисе Чулпан көн саен бакчага алып килә. Әлегә бала ияләшү чорында, шуңа күрә әле ул көне буена бакчада калмый. Әмма кирәкле программа нигезен үтә. Эмиль дә балалар церебраль параличы белән авырый. Чулпан интервью бирүдән баш тартса да, бакчадагы мөмкинлекләргә, авыру балалар өчен шундый төркем булдырганнарына рәхмәтләр әйтеп бетерә алмый. Чыннан да бала үзен яхшы хис итә, үзенә зур яңалыклар ача. Бу бармак безнең бабай бармак. Әйтә кабатланы мине бартан. Бабай бармак, әйе. Бу бармак. Әби бармак.
Балалар белән төрле белгечләр шөгыльләнә. Логопед сөйләмдәге тел керешләрен бетерү өстендә эшләсә, психолог балаларның күңел халәтен өйрәнә. Реабилитация балаларны җәлеп итә торган кызыклы җиһазлар ярдәмендә алып барыла. Бу ком белән уйнаган вакытта балалар инде уйнап, аларның үсеше генә үсми, ә ул ком терапиясе дә булып тора. Чөнки менә шушы сюжетлар корганда, әкиятләр төзегәндә без баланың ичке дөньясын күрә алабыз. Һәм инде бала шушы сюжетта уенчыклар белән уйный, үзенең бөтен уй-фикерләрен, кичерешләрен сөйли. Без шулай баланы өйрәнәбез. Инде менә шул кирәк булганда, ком терапиясе ярдәмендә аның кимчелекләрен без инде аннары чишәбез. Шуңа күрә инде бу ком белән уйнау арт-терапия дип атала. Менә балаларның куркулары булса ул монда күренә. Һәм баланы менә шушында бала бит инде үзе художник була. Ул аны менә рәсемне ясый ала, һәм шул вакытта ул аны менә шулай боза ала. Һәм ул монда алып баручы ведущий. Шуңа күрә ул менә шушы уен ярдәмендә үзенең куркуларын дагын юкка чыгара ала. Музыка белән шөгыльләнү баланың үсешендә зур коррекцион юнәлеш булып тора. Музыка терапиясе балага хәтерен, игътибарын, тоемлау, кабул итүне үстерергә ярдәм итә. Шулай ук иҗади сәләтен ача. Гимнастика, физик тәрбия исә балага күбрәк хәрәкәтләнергә юл ача, физик сәламәтлеген ныгытуга китерә. Сейчас мы с тобой сварим вкусный суп. Тебе нужно выбрать овощи и положить сюда в кастрюлю, хорошо? Ты уже положила что? Это что у нас? Помидор. Молодец. Помидор какой есть меня? Красненький, конечно. Ясминәнең чираттагы дәресе ул рус теле. Белгеч белән кыз яңа сүзләр үзләштерә, тел байлыгын үстерә, сорауларга төгәл итеп җавап бирергә өйрәнә. Алар иртә белән гимнастикадан башлана, ашыйлар. Аларга без әгәр дә ашарга, чәйнәргә җайсызрак ризык була икән, блендер аша изеп ашатабыз. Аннан соң занятияларда бара, урамга алып чыгабыз. Бәка урамга чыгарга безнең үзләренең шаналары, үзләренең коляскаларын алып киләләр, әтиәниләр, шулар белән чыгалар. Менә бу көннәрдә безнең тагын махсус урындыклар кайтып җитә. Уенчыклар алып кайттык бу соңгы көннәрдә генә. Барлык шартлар да бар. Алар йоклыйлар. Аннан соң кич белән тагын уеннар уйнап, ашап, үйләренә кичкә тагына кайтып китәләр. Алып килсәләр, кабул итеп алабыз. Авыллардан да кемнең алып киләсе килә, мөмкинлек бар, әле безнең эш урын бар. Мөдир сүзләренчә, балалар башка төркем балалары белән дә рәхәтләнеп аралаша, уйный, үзләрен иркен хис итәләр. Ә инде сәламәтлекләрендәге төрле кимчелекләрне коррекцияләү төркеменә йөрүче балалар биредә бушка туклана. Бакчага йөрү исә дәүләт хисабына тормышка ашырыла. Ә хәзер спорт турында. Саба районында беренче тапкыр бильярд спорты буенча Татарстан Республикасы муниципаль хезмәткәрләренең ачык спартакиадасы үтте. Ул Сабантуй мәдәни спорт комплексында 3 көн дәвам итте. Беренче көнне Ширмешән, Баулы, Чүпрәле, Актаныш, Менделеевск, Спас, Кайбыш, Теләче, Мөслим районы башлыклары көч сынашты. Тантаналы ачылышта аларны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов, Россиянең халыкара класслы спорт мастеры, рус бильярды буенча 6 тапкыр дөнья чемпионы Ольга Милованова сәламләп, ярышларда уңышлар теләде. Чтобы вы получили самое главное удовольствие от игры, от общения друг с другом. Ну и желаю сильнейшей победы. Удачи вам! Актаныш районы башлыгы Ленар Зарипов спортның футбол, чаңгы төрендә үз итә. Сәламәтлек өчен барысы да файдалы ди. Бу инде бер-беребезгә барыбызда мен опытым дигән сыман уеннарда ничек булганын, аның битендә барыбызда бөтенебездә аның таләпләрен дә белеп бетермиз ничек булганын. Бу bir-biri bilan şoşuğa bir yaxşı səbəb, aralashırğa, indi kimning nişik sportqa nişik münasabati bo'lganini ko'rishga bir səbəb bo'lib turaydı. Ширмешәннән килгән Рамил Айбатовның көндәше Мөслим районы башлыгы Альберт Хуҗин иде. Рәхмәт Рәис Нургаличка шундый турнирны организовать иткән өчен. Бик
матур бина. Безгә эшләргә икән, өйрәнергә. 3 шар керттем, но Мөслим главасы бик көчле уйный. Шуңа күрә анда ук мәтәм Альберт Ләксәк биттем дигәне, моны әйтелгән сүзләр туры килә ахыры. Бильярд уен гына түгел, бу спортның бер төре. Уенда җиңәм дисәң, яхшы әзерлек һәм игътибарны туплау мөһим. Кагыйдәләре гади дә, кыен да дип әйтергә була. Бер күнегеп китеп, алай башка сораулар обычно чыкмый. Бер өйрәнеп, уже ул кагыйдәләрне соблюдать легко. Менә җиңәр өчен нәрсә белергә кирәк? Иң беренче концентрация булырга тиеш. Кешенең, уенчының фикере шарны кая илтергә тиеш. Шуны төгәл генә әйтеп җиткерелсә шарның үзенә, бөтен әйбер килеп чыга инде. Көндәшем минем Марат Ринат бик тәҗрибәле. Аның ярдәмендә менә уйнарга, әле без бит ул 12нче өстәлдә, 12нче номерлы өстәлдә уйнаулар бик сирәк. Менә Казанда, сездә бик менә бу оештыручыларга рәхмәт әйтәсем килә. Бик матур шушындый залда безне җыеп оештырган өчен, менә бергә аралашып, шулай уйнатырга возможность биргән өчен оештыручыларга зур рәхмәт. Беренче көнне җиңүне Кайбыш муниципаль районы башлыгы Альберт Рахматуллин яулады. Икенче урында Ленар Зарипов, Рамил Айбатов өченче урынны алды. Шимбә көнне Әгерҗе, Арча, Буа, Балташ, Биектау, Кукмара, Лаеш, Мамадыш, Минзәлә, Питрәш, Балык бистәсе, Саба, Сарман, Тәтеш, Тукай районнары башлыклары көч сынашты. Сезгә уңышлар, исәнлек, саулык, берегез елмаеп уйнарга язсын. Инде кем акты урын алган, ул урын монда хәтле килеп уйнау үрсе бер бәхет. Ярыш нәтиҗәләре буенча Саба районы башлыгы Рәис Миннаханов беренче урынны алды. Икедә Сарман районы башкарма комитеты җитәкчесе Фәндәс Валиев, Мамадыш районы башлыгы Анатолий Иванов өченче урында. Якшәмбе көнне шәһәр районнары җитәкчеләре очрашты. Җиңү Әлмәт районы башлыгы урынбасары Марат Гыйрфановка елмайды. Ознакай районы башкарма комитеты җитәкчесе Ойдар Шамсидинов икенче призер булды. Лениногорск районы башлыгы Рәгат Хусайновка өченче урын бирелде. Ашык һавада шугалак спортның кышкы төрләре булган тимер аякта шуарга яратучыларны, хоккейчыларны куандырып, байлар сабасында шугалак эшли башлады. Анда сезонны ачып беренче турнирда үткәрелде. Бу хакта тулырак Әлфия Мөбәрәкова сөйли. Шушы көннәрдә Сабаның хоккей мәйданында алкалы хоккей буенча сезон ачу тантанасы булып узды. Гомумән, безнең районыбызда хоккей уеннары кар яту белән башланып, кар эреп биткәнчегә кадәр дәвам итә. Хоккейчыларыбыз җәй көне дә ял итми. Алар Нарат Боз сараена йөриләр һәм шунда җыелышып хоккей уйныйлар. Менә шушы матур көндә Сабада хоккейны коробканы ашып җибәргә булдык. Погода идеальный, боз идеальный. Безнең килде инде бүген 4 команда була тиеши, тагын бер команда изибит желание, шуңа күрә 5 команда белән матур айтып хоккейны уйнатып ятабыз. Бүген инде килде монда безнең Мишаваш командасы, Сова командасы, Ястреб командасы и ветеран командасы булды. Шулай инде безнең бу покалы открытие зимнего сезона гына. Шуңа күрә хоккейлар күп көтле, рәхим итегез. Хоккей карага инде безнең инде Совада условиялар бик күп бүгенгә, единственный менә үзегез беләсез әзрәк дөньялар тыныштыгы, шуңа күрә ул Украинада хәлләр тизрәк бетле инде, и без инде нормальный тормышка кергә язсын. Ул киткән җегетләргә мин инде теләрим исән сау кайтуларына, саулык, сәламәтлек, самый главный кайтып яңадан матур тормыш алып дип телисем килә. Нык бәдәнле, киң җилкәле баһадир ир-егетләргә сокланып туймаслык. Хоккей сөючеләрнең ярышка әзерлекләре күзгә ташланып тора. Спортчыларны күзәтергә җанатарлар да килгән. Бу төр спортны Сабалалар бик тә үз итә шул. Без инде яңалык кертергә телибез, межрайонный турнирларны күбрәк оештырырга, чтобы балаларны күрсен и әзрәк хоккейның уровеньы зуррак булсын өчен. Безнең инде менә Сабада пока Сабадан ачылды каток, но мин думаю, хәзер авылларда тартырлар, катокларны әйбәтләп заливайтып бетереп, алардагы открытие ясарлар дип ышанып калам. Саба Мишабаш командалары боз өстендә мәш килгән арада, Сабалыларның өстенлек алуы билгеле булды.
Уен барышында һәркем безнең команда җиңәр әле дип өметләнә бит. Бүгін күнде ветеран командасы уйный жігітлер келелер, уйнайбыз. Бізге қарап, міне башқа командаларда тартыла. Яшьләр көп келе қадыр. Ветерандар уйнағаш, неше біз яшьләр уйнамасқа тиеш деген фикер біләдір инде. Міне көп ойынларға йөрим. Яшьләр бик көп тартыла, бик көңіллі ойынлар була. Міне бүгін күнде деген ойынлар открытие біздің ачылышы бүгін күнде. Міне бірінші ойын бара біздің Листус белән Соба командасы уйныйлар. Яшьләр тоже бик матур уйныйлар. Biz de Allah birse oynarız deyip durabız. Üçüncü oyun bizdeki bula. Veteran komandasında var jigitler, bizim yaştaşlar var. Şamson Akberiş, anda Ferit Lutfuliş. Bana kelem deyip durar, tağın yaşlarını tortağa zirakkana. Veteran deyip bütünümüzde jilip tutalmaz. Şu an köre zirak yaşlarını tortabız. Alar da kızıksınıp kilerler bizim bile oynarlar. Evet. Илнур кебек хоккей өчен жан атып йөрүчеләр, бигрәк тә яшьләрне үзләре артыннан спортка тартучылар күбрәк булсын иде ул. Жайкында кышкында хоккей уйныйбыз. Жайкында Лискузда, кышкында Урам бузында. Менә хәзер узакламый чемпионат башлана район буенча, авыллар арасында. Анда опять-таки собалар белән бергә уйныйбыз инде бер командада. Узган ел 2нче урын алган идек. Быел ала бирсә берне алырга инде. Тырышасы. Ул көнне уйналган уеннарның нәтиҗәләре түбәндәгечә булды. Соба командасы 1нче урынны алды, Ястреб командасы 2нче, ә ветераннар командасы 3нче урынны яулады. Гомумән, биредә һәрбер командада лаеклы уен күрсәтте. Спорт берләштерә, спорт дуслаштыра, вакытны файдалы, нәтиҗәле итеп, спорт белән мавыгып үткәрим дигәннәргә сәламәтлек тайпылышлары киртә түгел. Районыбызда яшәүче инвалидлар өчен бигрәк тә, мәсәлән, бу атнада күз кимчелекләре булганнар, дөм сукырлар өстәл теннисы буенча ярышта катнаштылар. Уен мизгелләре алдагы хәбәребездә. Бер саф булып тизелгән бу спортчылар күзләре күрү буенча кимчелекләре булучылар. Араларында 2нче, 3нче һәм 1нче төркемгә керүче дөм сукырлар да бар. Бүген аларны спортның өстәл теннисына булган мавыгулары Шәмәрдән яшьлек спорт үзәгенә җыйды. Районда күрмәүчеләр өчен бу төр ярыш 6нчы ел оештырыла. Бу ярышта инде күрмәүче инвалид балалар, олылар, шулай ук Кукмара районыннан килгән инвалидларыбыз да актив катнашып киләләр. Бу чаралар инде безнең ел сайын уздырыла. Алар һәр даим тренировкаларда катнашалар инде, һәр даим шөгыльләнеп киләләр. Уеннар өчен залда 5 өстәл куелган иде. Аларның 4-сендә 2нче, 3нче төркем инвалидлар көч сынашты. Утар балалар йортыннан килгән балалар айруча тырышлыклары белән аерылып торды. Алар спортның бу төрендә тренер кулы астында шөгыльләнүчеләр. Шуңа осталыклары да бик тиз күзгә ташлана. Безнең югары утар балалар йортыннан биредә 4 бала катнашты. Алар безнең Саба арена спорт мәктәбенә теннис түгәрәгенә йөриләр. Мәсәлән, алар 17сеннән 21 ноябрьгә кадәр Курган өлкәсендә балалар ярышта булып кайттылар һәм анда алдынгы урыннар алдылар. Бүген дә алар безгә матур уен күрсәттеләр. Түрдәге иң беренче өстәл дөм күрмәүчеләр өчен. Ул районга 2 ел элек грант программасы буенча кайтарыла. Әйтергә кирәк, ул бик тиз файдаланышка кирип китә. Шоу-даун уеннарының фанатлары да, җанатарлары да арта. Без инвалидлар декадасында тырышабыз. Һәрбер төр инвалидның үзенчәлегенә карап, аңа ярый торганрак ярыш түрен сайлап алырга. Шул сәбәпле менә шоу-даун дигән уен бар. Бу беренче группа инвалидлар күз буенча иң начар күрүче инвалидлар өчен каралган. Әлеге ярыш бары тик бүтән төрле сыйфатларны тәрбияли торган ярыш. Монда бит инде күз белән беренче булмый, бары тик кул эшли, колагы эшли, игътибарлылык кирәк. Шуңа күрә менә начар күрүчеләр, бик начар күрүчеләр шушы уенны үз итәләр. Шоу-даун уеннарының төп шарты анда бер дә күрмәүчеләр катнаша. Моны тәгаенләү өчен махсус кара күзлекләр дә киелә. Уен 2шәр партияда уза. 11 очкога хәтле җыю мөмкинлеге бар. Тавышлы шар стенага бәрелеп йөри. Аны кызыл капчыкка төшүдән сакларга кирәк. Бүген бу өстәлдә барлыгы 8 уенчы көч сынашты. 5 ир-ат һәм 3 хатын-кыз. Игорь Куршаевка көчле көндәш туры килеп, ул алдагы турдан төшеп калды. Әмма күңеле көр, киләсе ярышка әзерләнәм ди. Будем дальше тренироваться, играть побольше.
Игорьнең көндәше Күкмара районынан Райнур Әсхадуллин иде. Аның уң як күзе бердә күрмей, сул як күзе 30% күрә. Уен шарты буенча аңа кара күзлектә уйныйсы булды. Спортның бу төрендә призлы урыннары күп, бүген дә җиңүчеләр сафын тулыландырды. Гомумән мавыгулары күп аның. Шоңгыда суда йөзү, лазаплетение, футбол, голбол. Каждый нинди бар, нинди спорт түрі бар, бүтінісіне түйе бапшы бітәрбіз. Барабыз. Да, жеңіп та қайтабыз. Шашқы шахматтан тоже жеңіп қайтабыз. Көрмәу ол бір нинди кемшілігі де yok. Көрмәуінің тедәгін болса, ішлерге бола. Бүтін үштедәгін, спортныдағын. Бүгінгі өстәл теннисының катнашучылары барысы да җиңүчеләр. Алар иң элек авырулары каршында үзләрен җиңгән үрнәк кешеләр. Араларыннан иң көчлеләр яңа елның 25 гыйнварында Башкалабыз Казанга шоудаун уеннарының республика турына барачаклар. Узган көннәрне районыбыз тарихына менә шундый вакыйгалар белән узатабыз. Бүгенгә атна информацион программабызны төгәллибез. Сез безнең чыгарылышларыбызны экраннарда күрсәтелгән сылтамалар аша үзегезгә уңайлы вакытта интернет чыганаклардан карый аласыз. Шимбә ялларыгыз күңелле, матур булсын. Рекламадан соң җырлы бүләк студиясында очрашырбыз. Безнең каналда калыгыз.